Игелекле эшләр башкаруның билгеле бер көне юк. Шуңа да Койбыш районында игелекле гамәлләргә багышланган чаралар бик еш үтә. Әле шушы көннәрдә генә район мәдәният йортында игелек кыл дип аталган хәйрия концерты узды. Алдагы репортаж Койбыш районыннан. Моңландыра торган, сөендерә торган, һәминде җәмәгать изгелек кыла торган шушындый бер чара. Казан артистлары катнашында ял концерты оештыру сәламәтлеге шикле балалар тәрбияләүче әниләр һәм аларның балалары өчен яңа ел алдыннан икеләтә рухи һәм матди бүләк. Biz мондый чараларда бик еш катнашабыз һәм теләп катнашабыз. Мин андый балаларның әниләренә, әтиләренә беренче чиратта сабырлык телим, сәламәтлек телим. Ходаем Аллакаем аларның име шул кадәр көч түгеп, шул кадәр көтеп алган нарасиларының шул хәлдә дөньяга бу табигать бит. Шуңа күрә беркемгә гарантия бирә алмый. Ходай Тәгалә кулында, шуңа күрә сабырлык бирсен Ходай. Менә бүген җырланачак җырларыбыз, менә бүген сөйләячәк мәзәкләребез, аларның әз генә күңелләрен күтәреп, хатирәләрен яңартып, аз гына булса да дөньяларын оныттырып торсак, менә шу мәшәкатьләрдән без бик бәхетле. Ой вакытта бер сүз кеше өчен шул кадәр мөһим булырга, хәтта ул кешенең соңгы өметен уятып, яшәргә көч биреп җибәрергә мөмкин. Biz аны елдан-ел зурайтабыз, зуррак эшлибез. Бу концертны игелек кыл дигән шундый фестиваль дип әйтим инде, зур шундый чара үткәрәбез. Монда инде халык үзенең өлешен кертеп, күпме генә акча җыела, шул акчаны инде без тырышабыз шул гаиләләргә ниндидер әйберләр сатып алырга булмасын, инде шул гаиләләргә ярдәм итәргә тырышабыз. Ходай Тәгалә безне ишетсен инде, шул балаларга тагын да терлеп китсеннәр, исәнлек саулыкларын бирсен. Ул әниләренә тынычлык кирәк. Әниләре дә бүген күпмедер дәрәҗәдә ял итә. Койбычлыларның мохтаҗларга булышу чаралары еллык хисап өчен түгел, күңел кушканга, чын күңелдән ярдәм итү нияте белән эшләнә. Бүген безнең мәдәният йортышынан да гөрләп тора артистларыбыз, балаларыбыз, хәтта Казаннан да килделәр, Кавказстан группалары, Җәүит Шакировлар һәм бүтән артистлар. Үзебез игелек кылып яшик җәмәгать, әгәр дә инде мәдәният йортында эшлибез икән, балаларыбызга да бер матурлык тудыра алабыз икән, димәк без чын игелек кылабыз. Игелек кыл хәйрия чарасы сәламәтлеге шикле балаларның яклауга, кайгыртуга мохтаҗ икәнлеген искәртә. Безнең аларга битараф булмабызны раслый. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.